Бала дөньяга туганда, әйтерсең лә аңа күктән җиргә төшкәндә бәхетле билет тоттырып җибәрәләр. Чыннан да шулай. Кемнеңдер язмышы бик матур гына, бик җайлы гына, бик саллы гына бара. Һәм менә шушы бәхетле билет белән ул яшәвен дәвам итә. Ә кемгәдер әйтерсең лә сикәлтәле юл насыйп булган. Һәм менә шу бормалы юллардан Аллаһ Тәгалә биргән гомерен яшәвен дәвам итә. Чыннан да бәхетле билет бармы ул? Тәкъдирме ул? Яисә кеше үзенең үҗәтлеге белән, сәләте белән һәм инде кылган изге гамәлләре белән үзенең язмышын туры юлга төзәтәме? Бу сорауга бер вакытта да без төгәл җавап кына таба алмабыз. Ләкин бу сорауны без һәр даим килгән кунакларыбызга бирәбез. Һәм бүген безгә килгән кунагыбызга да мин иң беренче булып әнә шушы сорауны бирәсем килә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта бик оригинал шәхес дисәм, бер дә ялгыш булмас. Ул тамашачыларга җырчы буларак яшьтән үк танылган булса, бүгенге көндә җитәкче буларак аны инде республикада бик яхшы беләләр. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның ат казанган артисты. Мин аны Артур Казан егетләре дип кенә йөртәм, ничектер күңелгә шулай кирип калган. Ләкин бәлкем шулайдыр, ләкин инде бүгенге көндә ул инде Артур Минхаҗи буларак шулай тамашачыларга таныш. Артур, менә чыннан да минем телефонга да хәтта син Артур Казан егетләре дип язылгансың. Шулай бит. Исәнмәдек тә, сәлам. Исәнме, Зәмирә. Бик кат шатмын сине күрүемә. Мин дә бик шатмын. Шакырган өчен. Шул хәтле менә сагынып рәхәтләнеп килдем синең яныңа. Бик яратам бу тапшыруны, бик матур тапшыру. Рәхмәт. Мин кайчанрак мине чакырырлар иде дип. Безнең инде күптән теләкләребез бар иде. Хәтта тапшыру башлаганда безнең режиссер ачуына җитте, инде кайчан туктыйсыз сөйләшүне тапшыруны яза башлыйк ди. Шуннан да күптән күрешкәнбез, юк сөйләшер сүзләр дә җыелган. Менә тапшыруда сөйләшерсез дип әйтә безгә Наилә Нургалиевна режиссерыбыз. Һәм менә рәхәтләнеп сөйләшергә. Менә шуннан да минем телефонга син язылган Артур Казан егетләре дип язылгансың. Менә бу әйбер сиңа үзеңә дә еш әйтәләрме? Ул сине ничектер ачуыңны китермиме бу әйбер? Ул дөрестән дә күп кешедә менә шулай. Артур Кыя. Нәкъ шулай Кыя. Артур Казан егетләре. Шуңа күрә юк ачуымны китерми, чөнки бу дөрестән дә танылуым минем дуслар тормыш юлымда Казан егетләре аша чыкты ул барысы да. Мин бик рәхмәтлемен менә шушы төркемгә, егетләргә шул кадәр шундый менә теге яшь чак, рәхәт чак, матур вакыт, шундый күп кешеләр белән танышуым менә төркем белән булды. Бренд, ул бит инде бренд. Анда эләгү ул күпләрнең бәхете теләге, хыялы булгандыр. Чөнки шуннан да популяр, матур җырлыйлар. Бу үзенә күрә шулай бәхетле билет бит. Менә шушы тормышта, шушы төркемгә килеп эләгү, һәм тапшыру башында да сорау бирәм дигәнең, дип әйткән идем. Бәхетле тормыш ул Аллаһ Тәгалә бүләгеме, яисә кеше үз тырышлыгы белән ирешәме моңа? Минем әйтәсем килә, менә дөрестән дә бу бәхетле билет булды миңа. Беренче курста укып бетергәннән соң, җәй көне матур итеп, әти-әниләрдә ял итеп ятканда шалтыраталар миңа. Өйдә стационар телефон, чыбыклы сеңлем Индира чыгып, мин гаражда әтинең машинасын нәрсәдер шунда эшләп ятабыз. Артур сиңа Казаннан шалтырата Илнар ди. Мин әйтәм, нәрсә булган икән? Җавап кердем. Шулай итеп телефон алдым. Алло, мин әйтәм, бу Илнар, бу сәлам, ничек хәлләр Артур? Мин әйтәм, Аллага шөкер, әйбәт. Кара әле дип әйтә, син ишеткәнең бит инде дип әйтә, менә әле төркем җыябыз, исеме юк, ләкин менә монда безнең продюсерыбыз да бар. Килеп, вакытым булыр микән, килеп Казанга прослушивание үткәрәләр. Мин әйтәм, ничектер менә күңелдә шундый теге, шундый рәхәт булып китте, мин әйтәм, әлбәттә киләм. Кайчан киләсең? Мин әйтәм, бүген булмасын, иртәгә иртүк чыгып китәм, һәм килеп җитәм. Кая килергә? Ул адресын әйтте миңа. Шулай итеп мин килдем дә, прослушивание тыңладылар да мине. Бу егет безгә бара дип әйттеләр. Шуңа күрә, дөрестән дә бу бер бәхетле билет дип әйтәсе килә. Шулай. Без әле Казан егетләренә әйләнеп кайтырбыз. Син әйттең, мин авылда дидең, әйбит, әтиәниләр белән кайсы якта, кайсы төбәктән син гомумән кайда тугыз? Мин Мари Элдан.
Мариялдан, Бәрәңге районынан, менә әле күптән түгел кайтып килдем әтиәне янына, бик матур гына яшәп яталар, Аллага шөкер. Үзенең Бәрәңге үзеннән? Бәрәңгедән үзеннән. Әни минем Партянурдан 8 километр ул безнең районный центрдан. Әти инде шулай ук Бәрәңгедә туып үскән. Син Бәрәңге районы, кемнәр белми, ул Мариялның данлыклы татарлар яши торган, күпләп яши торган төбәге. Әйе, анда Мазар башы, Куян авылы, Яңа авыл, Партянур, анда бик каты күп безнең татарларыбыз, безнең менә. Сез ничә бала үстегез гаиләдә? Без икәү. Минем сеңлем Индира һәм мин үзем. Әтиәниләрегез нинди һөнәрияләр иде? Бала чагын турында сөйләмәсез. Әти минем ул шофер, әни бухгалтер гомер буе пенсияга эшләде. Бала чагым минем бик матур булды. Дөрестән дә менә уку елларында бик күңелле үтте. Аннары инде истә музыкаль мәктәпкә керүем 4нче класста. Мин бик каты гитарада уйнасым өйрәнергә теләк зур иде. Менә шунда кереп, уйный башлап, аннары без үзебезнең ансамблебызны оештырып җибәрдек. Тере инструментал инде. Мәктәптә укыганда бу. Мәктәпкә укыганда 5нче класста, белән 4тә мин кирдем. Аның, конечно, теге музыкаль мәктәптә анда бит башта упражнениялар, этюдлар, ниндидер ноталар өйрәнә кирәк. Ә минем тиз генә менә аккордларны өйрәнеп җырлый башласым килгән иде. Аңа да карамастан, менә ул бик тә кирәк булган инде. Башлап җибәргә 5нче класста без үзебезнең руководитель белән, Рам Юрьевич белән ансамбль оештырдык. Шушы ансамбль белән безнең бөтен әйбер башланып китте. Школларда беренче чыгышларым минем школда булды 8нче мартта. Белсән иде ничек мин анда дулкынлану гына ул гына микән әле ул. Школ барысы да карап утыра. Без беренче тапкыр ул музыкаль мәктәптән алып мендек бөтен теге аппаратураларны, колонкаларны, гитаралар, пианиноларны, бөтен әйберләрне алып менеп сәхнәгә куеп, менә безнең һәр чыгыш булырга тиеш. Классный руководитель Саня Сибгатовна. Ну, әйдәгез, егетләр чыгыгыз. Инде аңа кадәр ул төшеп тыңлап менде безнең репертуарыбызны. Без инде анда урысча җырларны җырлый идек. Шунда бер җыр Николаевның «Там, где тихо плещет речка» дигән җырлар. Бу про любовь, моны җырларга ярамый. Аны алып ыргытты. Шулай инде 6нчы класс баласы. 6нчы класс баласы. Аннары анда шундый теге таныш җырлар Али Баба, мы бродячие артисты, веселые ребяталарның төркеменнән инде җырлар. Өч җырны җырлаганнан соң кеше инде менә кул чабалар һәрсенә Сибгатны. Ярар инде. Теге җырны да җырлагыз инде. Про любовь. Про любовь. Шуннан соң без ул җырны башкардык та бик матур итеп безнең анда чыгышыбыз булды. Менә беренче чыгыштан ничектер җиңел итеп, рәхәт итеп минем шушы зур сәхнәләргә чыгу юл тормышы башланды. Кем җырлый сезнең гаиләдә? Әтиегезме, әниегезме? Минем әти дә, әни дә, әни күбрәк җырлаган инде ул сәхнәләргә шулай чыгып җырлаган, школда укыган вакытларда, клубларда шулай районлар йөргәннәр алар. Шуңа күрә җыр белән танышу ул инде сезнең бала чактан ук булган инде гаиләдә. Җыр яңгырап тормаса, бала ул ничектер миңа калса җайлыгына кирип китә алмый, шулай бит инде. Шулай кунаклар килгәч тә менә кунаклар бик еш киләдер инде безгә. Безнең мунча бик каты яхшы иде. Ничектер мунчага ул аны кара мунча дип әйтәләр иде. Дөрестән дә туганнар да шулай күршеләр дә керәләр. Менә минем исемдә һәр вакыт алай менә әти минем үзе гармонда бик матур уйный. Җырлап утыралар. Миңа бик ошыйдыр инде ул вакытлар. Ул вакытлар бит Артурны уйлап карасаң, ул менә хәзер әйтәсең, нишләптер хәзер андый бер юк авылларда дип сөйләнәләр. Чөнки ул вакытта гаджетлар юк, телевизор юк. Кеше табигате белән ул барбер күңел ачуга барыр вакыт калдыра. Эш белән генә булмый бит. Менә шул җырлап гармоннарда уйнап калса. Шулай, анда ничектер менә икенче төрлерәк иде.
кич отыру, кіріп, хәлләрне біліп, ничек көнләр узды дип, менә минем исемдә ничектер менә шулай итеп аралашып, матур итеп яшәгән вакытлар. Аннары күршеләргә дә һәрвакыт капкалар, ишекләр ачык иде. Андый ябык дигән әйбер юк иде. Без шуап кереп йөри аладырык. Менә урам буйлап, кооператив урамы безнең. Мин бөтен йортка кереп чыккан мындыр дип исемдә менә шулай әйтә алам. Ул бит әлелек авылларда шундый иде. Ике күрше арасында инде бер билем капкасы дип әйтәләр бит әле. Кирип чыгып йөри торган шул хәтлек аралашу дигән әйбер шуннан да бар иде. Булышу бар иде инде. Анда утын киссәк инде шулай кирип булышалар, утынлар кисеп, ташырга рәхәт вакыт иде. Балачак, шуннан да балачак. Ә менә гаиләдә тәрбия мәсьәләсенә килгәндә, элекеге тәрбия безнең хезмәт тәрбиясе иде. Менә ул хезмәт тәрбиясе эләктеме сезгә? Яисә гитарда уйнап җырлап кына йөри идеңме? Син беләсеңме, менә Замира, андый тәрбия дигән әйбер минем исемдә дә түгел. Әни иртә белән шәп китәдер, кичкә кадәр сәгать 10ларга кайсыр вакытта эштән генә кайтадыр. Әти шулай ук. Шуңа күрә ничектер без үзебез матур гына итеп үстек, шул ук теге су ташыган вакытлар минем истә колонкадан бер 100 метрлык, 60 метрлардыр инде ул колонкага барырга кирәк иде. Кыш көне мәсәлән шаналарга утыртып куян бидонны, флягаларны сырдыр. Барам шунда тутырам аны кистектә инде. Кире алып кайтам аны, әле безнең йорт биек итеп утырадыр ул, верандадан күтәреп менергә кирәк аны. Мишкә ягып җибәрә кирәк. Газ юк бит ул вакытта. Шулай мишкә ягып җибәрәм, сеңлем белән, Индира белән ашыйсы килә. Безнең 3 яшь арабыз. Ашыйсы килә, ягып җибәрәм дә бәрәңгене тегендәгене тәгәрәтәм дә җибәрәм. Бәрәңге ул теге кап-кара булып пешеп җитә. Но без аны менә шул мич арасында шул кадәр тәмле итеп тузлар сала-сала ипиләрне истә түгел, ипи белән ашаганны. Менә именно менә шул бәрәңгене генә бергә ашап утырган вакытлар исендә. Рәхәт вакыт. Кап-кара булып бетәдер. Аннары ижылынып китә, яга инде. Аннары әти кайтып килә, әти белән. Менә шулайрак. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бик күңелле әңгәмә бара безнең. Сез дә безгә кушылыгыз. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Артур Минхаҗев. Артурны инде Казан егетләре төркеме солисты буларак күпләрегез белә. Чыннан да бик матур гына сөйләшәбез. Артур үзенең бала чагын, әти-әниләре турында сөйли. Артур, әти-әниләрең исән сау дип аңладым бүген көндә кунактан килдек дисеңә бит. Аллага шөкер. Менә Мариэлдан бигрәк тә Бәрәңге районыннан Казанга килгән татар сәнгатендә үз өлешен калдырган җырчылар чыннан да шактый. Һәм син инде принципиаль рәвештә җырчы булам дип килдеңме Казанга? Без җырчы белемен алам. Принципиаль рәвештә җырчы булам дип килдем. Школдан соң мин ПТУга кердем. Анда инде менә ПТУ кайда, Казандагы ПТУ? Юк, Бәрәңгедә. Бәрәңгедә. 8 класста, 9 класста без күчтек менә ПТУга. Ул вакытта бик каты, ничек дип әйтим, модный дип әйтсәк була инде, механик направлениесен алырга, мастер сельского строительства. Менә мин как раз направление алдым, мастер сельского строительства. Менә шунда да ПТУга төшкәч, без инде анда да шул ансамбль белән, шу егетләр белән барыбыз да укыдык. Шунда ансамблебезне дәвам иттек. Шулай яшь каралаларга, шәһәрләргә җыен конкурсларга барып йөрдек. Беренче урыннар, гран-прилар яулап алып. Аннары инде мин армияга 2 ел Мәскәүдә хезмәт иттем. Армияны кайтканнан соң колледж культура искусствога кирдем Яшкаралада. Аны укып бетергәннән соң килдем менә принципиаль рәвештә Казаныбызга. Син инде ничектер артист булырга дип килдем менә шулай итеп. Син бала чага булып килмәгәнсең инде 20 яшь була. 24-тә. 24 яшьтә. Теге авылдан туры студент булып килеп кергән түгел инде. Димәк, тормыш тәҗрибәсе туплап инде
Кая килдең син Казанга? Институт культурага матур гына кирдем, прослушивать иттеләр шулай ук. Син яшьләшләрең арасында иң өлкәне булгансың Иң бирә? өлкәне булдым. Онда армияга барган кешеләр юк иде. Мине сразу староста итеп куйдылар. Шулай итеп хор бүлегенә Җәвит Абдурәниш Куддусовта укыдым. Бик шулай ук мин рәхмәтлемен аңа, менә шушы музыкаль белемне бирүенә, бирә белүенә. Аны дөрестән дә менә 70 кеше безнең хорда беренче курстан 5нче курска менә 70 кешегә якын студент укый иде. Бик матур хор ул, татар бүлеге хоры. Без бик матур әсәрләр җырлый идек. Менә шунда мин ничектер икенче төрле күрә башладым шушы сәнгатьне. Менә ул дөрес итеп сөйли белгән, яраттыра белгән ул. Мин аның һәрбер әйткән сүзләренә менә теге авыз ачып карап тыңлый идем. Инде теге музыка белем буенча инде дирижерские 5 произведения, шулай ук дирижерниядән, шулай ук фортепианодан мин аны рәхәтләнеп өйрәнә идем. Чөнки миңа ничектер ошый ул. Мин бит инде тенор үзем. Басовыйны да өйрәнә идем, теноровый, сопрано да, альтовыйларны да. Миңа менә кызык иде ничек иттереп гармониялап ул җыела ул произведениеларда. И шулай ук менә төркемдә бик булышты миңа ул әйбер. Әлбәттә профессионализм. Чөнки Казан егетләре үзенең профессионаллыгы белән бик аерыладыр. Ул менә җырны ничек баргына түгел, әниндер менә аранжировка дип әйтәбез бит инде, үзгәртеп, бизәп, тавышлар белән төрле, ул анда профессионаллык нык сизеләдер иде. Тавышларга җырлап, ул без җырны бершәр ой язадыр, бер җырны гына. Аны языбыз да икенче җырын башлыйбыз да тагын әйләнеп кайтабыз. Чөнки дөрестән дә халыкка, тамашачыга ул җырны алып чыгар алдыннан без аны ничектер менә фильтровать итәдек. Бөтенебез 4-5 утырып, һәрберебезнең анда, конечно, зур өлеше керде. Шулай ук продюсерыбызга бик рәхмәтлемен, Рафаэль Мәзитовка бик матур итеп эшләде. Димәк, сез Казан егетләре төркеменең беренче составы. Беренче состав. Ул каян килгән ул Рафаэль әфәндегә менә шушы төркемне булдыру нәрсәдән? Гомумән бу идея каян башланган? Рафаэль ул үзе Казанныкы, ул аннары Мәскәүләргә китеп, Мәскәүләрдә йөреп, ул анда продюсер иткән Михаил Муромовны, фристайлны исендә булса. Фристайлны Шуңа күрә аннары монда әйләнеп кайткач инде ничектер күңелендә барыбер тукталып мин егетләр коллективын туплап, җыеп, башлап карыйм әле дип, менә шулай иттереп. Ул менә белдерәм, гафу, бит маркетинговый аның бер ние дә бар. Ничек әйтим, сире дә бар. Сире бар да. Чөнки менә ул вакытта нана төркемнәре бит инде. Чөнки тамашачылар гадәттә була хатын кызлар әйме. Егетләр төркеменә ничектер бар мәхәббәт аеруча. Ул популяррак була, аңа кызыксыну арта. Матур шибәр егетләр, матур җырлыйлар, шулай бит инде. Шулай без башлаганы вообще ялла сыман. Шупанлар белән, анда читекләр белән, гитаралар белән менә ялла сыман иде. Аннары 2000 елга инде безнең Илнар китеп барганнан соң үз юлы белән инде. Сезнең кемнәр булды беренче составта? Анда булды Марат Ибрагимов, анда булды Азат Адиев, анда булды Илнар, анда булдым мин. Аннары менә килде Марат Галимов, аннары Вәли Фазли Ахметов, Азат белән без шулай дүртәү 2000 елда эшләп киттек. Менә шул вакытларында. Барып кайттык менә Урал моңына 2000 елда без анда гран-при яулап алдык. 50 коллектив арасында 52 коллектив иде. Шунда без гран-прины яулап алдык. Шок каттырдык барысында. Менә шуннан безне башланып китте. Безне бүтән җиргә чакыра башладылар. Һәм нәрсәдер үзгәртергә кирәк иде. Ялласы маңына булмый, ниндидер яңалык, ниндидер татар эстрадасында кертергә кирәк дип, без карый башладык чит ил музыкантларын, шул төркемнәрне, Backstreet Boys, Five, анда премьер-министрлар үзебезнекеләр инде, егетләр сәхнәдә җырлыйлар, бийләр дип, менә шулай итеп без
Birinchi jirimiz bizning bo'ldi. Bu formada endi Milevşe. Milevşe. Mana shu bilan biz tanilib, bizni chaqira boshladilar. Mana shu stilda biz ishlab ketdik. Qozon yigitlari degan ismni beruv kimning ideyasi bo'ldi? Qanday boshlandi? Ol Marat Ibragimov o'ylab topdi. Zaman yigitlari, onlara mana Qozon yigitlari, u Qozon yigitlari ismini olib yurishga o'ldirishdan da kerak edi. Mana o'zini nishiktir motor etib tuturga sahnaga chiqasin bit Qozon yigitlari ismi. Qo'ydag'ina bo'lmadik, qo'ydag'ina yurmadik. Biz bit endi o'zimizning totar millat mana tatarlar bilan shunday bo'larga tegishlar deb shulay aytib 2000dan 2007ga xatli biz 2008ga xatli mana shu 4 yigit bilan ishladik. Onları Azat Adiyev, Vali bilan olar o'z duetlarin rayon turkumi bo'lib ketdilar. Onları bizga keldi Aydar Aglamov. Biz shulay Qozon yigitlari bo'lib ishov qoldik. Onun bilan bir 4-5 yil ishlagandan so'ng Marat endi yig'ilib tushib oyoqlarini sindirib, biz endi Maratni men kutdim-da 1 yildan so'ng duet yasadik. Shu Artur Marat dueti bor. Duet bilan 4 yil ishladik. Bek motor duet bo'ldi. Shulay bizni Bekot chaqirdilar butun yerlarga. 2 albom Marat bilan yozdik. Bulay 8-7 albom yozildi Qozon yigitlari bilan. Bu kunda da mana birinchi albomdan olib, Luboy albomini tinglab qorasan, shul qadar professional, shul qadar rehat uni tinglarga qoralnishik u vaqtda da звучаниеni motor etib, treklarni durust etib, masteringlar yasab chiqarganmiz ekan deb shoqqatib tinglab o'tiram. O'zim da shulay, kishilar da shulay qaytdi. Shundan da shulay, mana u ishingga nindidir bir o'xshash ishlov usuli deb gina qarab tugul, yashaw, shuning bilan yashaw ravshi. Tugul edi, u nechikdir mana bek durust aytasan, mana yashaydirik biz ham bilan. Yashaw ravshi. O'qib bitadi, shababız studiyada erta bilan xatli yotadir, yozdiradi jirlarni. Mana yashaydirik biz ham bilan. O jirni yozsaq endi suyunadirik o jirga. Izlanuvda, mana ol bizga shulay bir bulishqandir. Albatta, mana shunga ko'ra o vaqtda baribir bitina turkumlar yashatirdilar, taralardilar. Butun shunda Qozon yigitlari bo'lasi kelgandir endi o vaqtda endi yashatirdilar, taralardilar, lekin mana shu vaqtda ikkinchi xotin qizlar turkumi bo'lsa, Zulayla bo'lsa, endi mana shulay professional ishlovchi ham albatta o'z Qozon yigitlari edi. Shulayda ham endi sizning Marat bilan taralu, mana ul bituga toba boradirmi bu deb aytsang endi bek motor da bo'lmas. Umuman taralu narsa ne bo'ldi, sabab bo'ldi. U shulay bo'lirga tegish bo'lgandir deb. O'sib aytdi. O'sib chiqdi. Har bir aybirni o'z vaqti bor. Men Marat bilan 10-yilda, yangi yilda jirlagan vaqtda, endi mana yangi yilda shoqirar bütün artistlarni Marat shulay men aytam, mana bizning Voznесенiyada oshalar klubni shunda meni chaqirdilar direktor bo'laroq. Men mana administrativ ishga kirasam kelib, полностью mana u menga yaqinda sahnadan ketarman deb mana shulay aytib men administrativ ishga kirib ketdim. Endi oila, bolalar o'sa, gastrolda yurib bo'ldi. Onlar endi o'xshada u yog'indan bolalarni o'stirga kerak, stabilnost onasi da bor bitin deymi? Shunga ko'ra mana shulay aytib, Voznесенiyada 5 yil motor etib ishlagandan so'ng Bekot motor kollektivlar onda shulay to'pladim men. Klubimiz bizni Bekotda o'sib ketdi. Ona bütün yerda söylediler. O'zim da söylay berdim, deb yaratib ishladim men anda. Onlar endi meni mana Saydash madaniyat tuzagini direktor bo'lib qo'ydilar. Stroyka bilan o'sha kapital remont bilan o'tkazib, mana bu kunda shulay 5 yil endi ishlab Bek motorga ishlab keladi, Saydash madaniyat tuzagi turna so'z baram. Mana Saydash madaniyat tuzagi turna so'zli boshlagancha men shunda so'rasam kela. U vaqtda bek ko'p qizlarning yuragini yondirgan Qozon yigitlari turkumi bit endi. Buni nasib yorig'ini nechik so'ylab oldi, nechik tanishdingiz siz?
Хатының турында сөйләде. Ул беләсеңме, Зәмирә, ул әкияттә сыман, кинода сыман. Менә кино дип әйтсәм була. Шулай мин аны бик каты күп җирдә сөйләмим, әмма сөйләгән вакытта кешеләр кит инде, алай түгелдер инде. Әйдә сөйләр Зәһәр, минем таңлысы килә бит. Тамашачылар да хәзер ничек булды микән дип утыралардыр. Беләсеңме әйтәм, менә шулай булды. Хәзер менә сөйләп киткән бит инде, Яшкаралада укыган вакытта икенче курста кайттым шулай ялга. 120 километр гына шунда Яшкарала Бәрәңгедән кайттым, әтияне янына. Һәм минем братишкам Айрат укыйдыр монда Казанда, шушы хорда, институт культурада. Һәр шакырды үзенә, килдем аңа кунакка инде, бергә утырабыз, альбом күрсәтеп утыра. Ул вакытта телефоннар юк бит инде. Альбом күрсәтеп утыра. Менә без монда җырладык, менә монда выступать иттек, менә монда чыгышларыбыз булды. Камал театрында фото сүрәте. Хәзер бу төшкән уртада ике кыз арасында. Мин әйтәм, бик матур кызлар, Айрат, мен әйтәм, кайсы синеке? Кем белән мен әйтәм, теге йөрисең? Менә бу Лениза дип әйтә, бунысы Луиза ди. Мен әйтәм, Луиза. Ничек матур исем Луиза. Дип, теге үземә ничектер менә карап кына куйдым да, исемдә шул кыз Луиза калды. Һәм бер ел үткәннән соң мин килдем укырга, институт культурага. Шулай ук менә Җәүт Абдраймович, анда шундый традиция бар, әйбәт. Шушы 70 кеше, 70 студент, беренчедән 5нче курска кадәр бөтенебез басабыз яктан, басып торабыз инде. И таныштыра бу безне һәр. Беренче курсны барысы белән дә. Мен әйтәм, шулай Бәрәңгедән, Мариялдан, Артур Мингазов, колледж культура искусствода укыдым дип. Һәм шулай итеп барыбыз әйтеп чыкты да, һәр икенче курс үзләренә әйтәләр инде кайсы яктан. Менә шулай танышабыз. Хәзер мин Луиза Чебарева Азнакай районыннан, Актүбәдән дип, былай итеп башыңна былай итеп хор бит инде. Мин беренче рядта торам. Былай итеп үзең күрсәттең, мин карап, әйтәм, туктале, әйтәм, беренче көн бу. Шушы кыз ич бу, менә беренче күрүдә үк теге вакытта. Шундый менә теге йөрәгемдә нәрсә янып киткәндер инде. Исемә төште. Хор беткәннән соң яна килмәдем мин, шыбырт кына әле карап йөрдем. Кырдан гына якын итеп килеп танышмадым, чөнки ул 3нче курста иде. Мин бит армияларда, колледж культурасы, авыл школдан сырамында килгән идем. Шулай ук без Тинчуринда ниндидер концерт булганнан соң бергә трамвайда кайттык. Трамвайда кайтабыз, әлдә исемдә минем аны шундый инде кышка таба барадыр, шундый матур бер кожаный шундый куртка иде, узун плащ, жылы, капюшонлы. Бу матурна тотынып бара, мин моны тукталмый әйтәм, яна килеп бастым да, әйтәм, шулай сөйләшеп, әйтәм, нишләп без трамвайда барабыз? Тәпи-тәпи кайтыйк. Дип чыктык. Чыктык та шул кадәр матур иттереп, кар ява башлады. Зур шундый менә зур итеп менә кирфекләргә ята инде, шулай зур итеп. Эре. Менә матур инде. И фонарьлар яктыртып тора безнең юлыбызны, трамвай путлары бу исендә булса, Зәмирә менә детский мирдә 4нче, 6нчы трамвай йөри. Менә шулнан әкренләп кайттык без аның белән. Менә шулай иттереп, танышып, матурлап сөйләшеп. Танышып, инде гаилә кырдыгыз, шулаймы? Шулай. Менә гаилә кыргач, яшь гаилә, андый кыенлыклар булдымы? Менә гастрольләргә дә чыгып китәсең, бит. Шулай ук ансамбльнең, дип әйтим, төркемнең шундый популяр вакытлары, кызлар да мөгаен бәйләми калмаганнардыр. Менә шушы чорны ничек үттегез сез? Булды. Без яшәдек общежитиедә укып бетергәннән соң да әле тагын 4 ел яшәдек.
Луиза белән анда инде мине таныйлар, кирип киләләр, işte бу теге Казан егетләреннән бит бу. Карап шиштәдә яши икән. Миңа үземә рәхәт түгел. Мин инде шундый танылган артист. Анда безнең 4нче курста минем малай туды. Даниэл улым гастрольләргә чыгып киткән вакытта инде Луиза бик шундый менә хәр әйтергә инде бик шундый ошанган ул миңа. Sabır ошанган ул миңа, ул ничектер менә юл бирде миңа һәр вакыт. Димәк, сез бу чорны менә шулай үттегез барбыр да, авырлыкларсыз, нисез аңлашып үттегез. Аңлашып үттек. Конечно, аның теге әзрәк көнләшүләр дә булгандыр инде. Күп кеше сөйли бит инде ул. Нәрсә генә сөйләмиләр. Ой, бигрәк дәресләр турында. Ул менә миңа тагы бер кабат әйтәсе килә, ошанган. Ошанган, минем менә ярату хисем, ярату шулай ук булган менә шушы беренче фотода күрүдән. Һәр вакыт күңелемдә, йөрәгемдә йөргән ул минем. Ул бит юкка гына түгелдер дип уйлыйм мин аны. Менә син шул сөйләгән вакытта да уйлап куйдым. Мөгаен бу вакытта фәрештәләр торадыр инде. Күрсәткәннәр миңа. Менә ул бит шаккат кеше бер. Ничек инде юкка гына булмаган ул. Бер елдан алданрак мин аны күреп алдым, менә шушы фотографиядан. Ул бит инде үзе бер бәхет. Мөгъҗиза, шулай. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Артур Минхажев. Артур турында бик кызыклы, шундый үземә дә билгеле булмаган вакыйгалар, фактлар белеп утырам. Сездә шулайдыр. Артур, гаиләң турында сөйли башладың. Менә еллар узган саен синеңчә ничек мәхәббәт ул ничек әйтим, үзенең төсләрен югалтамы? Яисә ул икенче төрле бер формага, бер тирәнлек аламы? Ничек уйлыйсың син? Ул төсләрен югалтмыйдыр, ул икенче форма, әйтәсем килә, ул ничектер тагы да зураеп бара, чөнки монда тагы да ничектер бер-беренне күрә беләсен, сизә беләсен, ишетә беләсен, һәм шулай ук ярату хисе ул икенче формага әйләнеп, ничектер менә кадерле арта кешенең. Кадер арта. Эштә булганда да кич белән сагынып, шаба кайтам. Үйгә кайтасы килә, күрәсе килә, Луизаны Аллага шөкер, ул да бик матур итеп каршы ала. Яшь кына була шундый менә яшьлек җүләрлек белән гаиләләрне җимереп аткан вакыйгалар бик күп була. Менә шундый вакытта менә нәрсә нинди киңәш бир идең син менә инде балаларыгызга инде хәзер 24 яшьтәсез малайга 25 ел бергә яшисез дигән сүз бит инде сез. Мин әйтерим, Замира, беләсезме, бу тенденция китте дип әйтим икән. Менә бүгенге көндә ничектер яшьләр барыбер улай бергә җиңел карыйлар. Кыйммәте, гаилә кыйммәте бетте. Шул хәдәр рәхәт түгел ул. Монда инде барыбер әти-әнидән, менә үстерүдән балалар ничек карап үсәләр, шушы гаиләнең ценностларын, кыйммәтен, гаилә кыйммәтен. Менә шул канга кирип үсәсендер ул. Ул вакытта гына менә шушы гаиләнең, шулай ук шушы баланың, шулай ук гаиләсе нык була. Гаиләнең җылылыгын саклап калалар. Шул вакытта. Шулайдыр, чөнки менә педагоглар да, психологлар да әйтә, балаларны тәрбияләргә кирәк түгел. Үзегезне тәрбияләгез, балалар барысында күреп үсәләр дип әйтә. Күреп үсәләр, әти-әнинең мөнәсәбәтен, ир кеше үзен гаиләдә ничек тота, хатын-кыз, менә теге яки бу кыенлыкларга ничек. Мин теге психолог буларак, менә минем 100% кеше эшли бит инде минем штатта, бу көндә. Һәрберсе белән сөйләшергә тырышам. Ишетергә тырышам һәм аңларга тырышам, ни өчен, нәрсәгә шулай булып чыга. Менә бар шундый кызлар шулай сөйлиләр. Менә минем әти-әнием әле мин кичкенә вакытында аерылыштылар. Мин нәрсә икән белмим мәхәббәтнең. Менә без мин аны күреп үсмәдем дип әйтәләр. Шулай инде дөрес әйтәләр. Күреп үсмәгәч, аларның мисалы юк, алар бит нинди булса мисалга таялар. Алар куркалар улай бердән. Күбесе танышырга, башларга, менә шушы
зур юлны кем беләндер. Инде менә гаилә традицияләре дип әйтәсең. Балалар әти-әниләрдән күреп үсәргә тиеш дип әйтәсең. Син нинди әти? Мин бик әйбәт яхшы әти дип саныйм үземне. Чөнки бүтән җылылыгымны, бүтән матурлыкны күрсәтәсем килә. Минем йортымда, гаиләмдә теге ничектер менә гармония бар. Бик матур яшибез, Аллаһка шөкер. Ул шул мөнәсәбәтләр, бер-берне ярату, бер-береңә хөрмәт һәм гаиләдә дингә карата хөрмәт булуда. Миңа калса ул үз ролен уйный. Әйе, шулай. Балалар нинди юлдан, нинди һөнәрләрне үз итәләр, нинди юлда? Кызым минем Диана, ул инде бик матур бии, спортивный бальный танцда, и улым инде минем шулай бик матур җырлый. Бүгенге көндә звукорежиссер булып эшли. Шулай ук спорт шөгыльләр белән дә шөгыльләнә. Өйләнә дисең әле тиздән. Менә өйләнә сентябрь, Алла биргән булса. Субханалла. Хәерле никахлар булсын. Амин, шулай булсын. Ул да менә әллә кайда эзләп бирмәде, Азнакай районыннан, Азнакайдан үзеннән. Киленебез. Әнисе кебек Азнакай ягыннан икән. Бик матур кыз, бик матур гаиләдән, Аллага шөкер. Кудагыйлар бик шундый. Безнең шикелле тыныч кешеләр. Ашыкмыйча гына һәрбер эшне эшлиләр. Менә теге ашыгып эшләмиләр. Әкрен генә уйланып, тәмләп кенә. Шуңа мен әйтәм, бигрәк ошаганбыз без сезнең белән. Менә шуннан да бәхетне һәркем үзенчә аңлый бит. Кемдер өчен менә мин күрәм, әле тамашачылар да игътибар иткәннәрдер. Син шул хәтлек җайлап кына, тәмләп кенә сөйлисең, бу синең тормышыңнан канәгать һәм бәхетле булуың турында сөйли. Субханалла, күз тимәсен. Әйе, күз тимәсен. Һәрберебезгә шулай. Менә бәхет синең өчен менә нәрсәдә? Кемнеңдер өчен бәхет ул вертолетлар, яхталар һәм карьералар, кемдер өчен менә тыныч кына. Минем менә бәхет минем өчен дөрестән дә кайтып рәхәтләнеп йортыма, үземнең ишек алды, үземнең йортым, беләм, минем хатыным анда көтеп ала мине. Балалар рәхәтләнеп, аның ни тора өстәлгә бергә өстәл янына утырып şey içirgə gənə nitira mənə. Şulay. Birgəlib, сөйләшеп, ничек көн узды, нинди яңалыклар. Мин үз эшем турында сөйлим, кызым школ турында сөйли. Шулай менә. Син үз тормышыңда популярлыкның нәрсә икәнен беләсең. Ул хәтта бүгенге көндә дә әйтик инде, артистлар арасында да популярлар арасында да популярлык дигән әйбер бар. Шулай бит инде. Бөтен кешедә шул хәтле югары дәрәҗәдәге популярлыкка менеп җитә алмый. Сез үзегезнең төркемегез белән популярлыкның иң югары ноктасына менгән шәхесләр, һәрберегез һәм ул популярлык хәзер әкрен генә арткы планга күчте. Ул сәхнәдә шулай. Кемдер килә, кемдер китә, син киләсең, син урынга кемдер килә. Син бу әйберне ничек итеп кичердең менә? Сагынуымы, популярлыкны җибәрергә теләмәү, андый әйбер бармы? Бик җиңел. Бик җиңел, дөрестән дә менә әйтеп киттем бит инде. Мин ничектер административ юлга кирип, миңа якын буларак җиңел кичердем. Ничектер менә ул әйбергә мин карыйм рәхәт итеп. Мин аншыллап әйтәм, чөнки һәрбер вакытта ниндидер яңа җырчы килеп чыга. Ниндидер яңа. Мин шул юкмы менә замана җырчыларына, менә популярлар хәзер. Аллага шөкер, юк. Мин сөйнеп торам. Шулаймы? Яңарып барсын һәр вакыт. Яңалык булсын. Чөнки ул кирәк ул әйбер. Ул бит 100 җырчыдан берәүгенә чыга һәм тавыш ягыннан инде әйтәсе килә. Шулай. Җырчылар бик каты бу. 28-ләр концерт куйган җырчылар кемнедер бит кемне көнләшеп карый. Кемдер кызыгып карый. Алар бит булдыралар. Молодцы. Менә мәсәлән, мин аны бүгенге көндә тырышсам да, минем алай
булмаячак. Ул бит инде хезмәт. Хезмәт, чөнки аны халык ярата, тамашачы ярата. Ул бит була гына концерт куеп белми, аның концертына халык килә, тамашачы. Ул халык килсен өчен алар әле күпме хезмәт куялар аңа. Шулай, әлбәттә. Менә бит үзең әйтәсең бит әле, кичкене чаба-чаба өйгә кайтасы килә. 28 көн гастрольдә йөрсәң бит өйгә дә кайтып тора аласың. Шулай. Мин аларны һәрберсен аңлыйм. Алар бит гастрольгә чыгып китер алдыннан нинди зур репетициялар ясыйлар. Анда биюдә, анда шулай костюмда, тамашачы барбер ияләнде шундый теге заманны таләп итә. Теге ничек дип әйтим, шоуга. Шоуны күрсәтмәсәң, концертын ничектер төссезрәк. Шулай. Молодцы, булдыралар. Мин һәрберсе белән менә шулай алар белән күрешкәндә кулларны әйбәтләп кысып Сокланам, молодцы, булдырасыз. Зур бәхет ул. Чыннан да шулай. Миңа калса, менә шушы кемнеңдер популярлыгын кабул итү, кемнеңдер бәхетенә, уңышына сөенә белү, ул үзе-үзенә ышанган кешеләрдә генә була. Менә үз тормышын җайлаган, киләгән, чөнки кызганычка каршы бар шундый кешеләр әллә кайчанга популярлыгы белән һаман яшиләр. Шул вакытларын сагынып яшиләр, үткәндә яшәүчеләр бар. Ул беләсме, Замира, беләсме, ул менә кызганыч түгел. Ул күпме син кешегә яхшылык телисең, сиңа тагы да күбрәк әйләнеп кайта. Син бит намазда кеше. Син шуны, шулай бит диндә бит син. Диндә ул менә син аңлыйсың. Күңелең белән, йөрәгең белән менә шуны дөрес итеп кабул итсәң, һәм әле ул кешене күреп аңа әйтә белсәң, сиңа икеләтә, өчләтә кайта әле. Савапта. Ул дөрестән дә шулай. Җавсыз җан азыгы әлбәттә шулай. Ул дөрестән дә менә шулай. Менә мин үземнең тормышымда менә сизәм. Менә алар миңа киләләр, концертлар куялар бездә, студияга Марат Мухинда студия җырлар яздыралар. Керәм, тыңлыйм. Мин сөенәм алар өчен. Ничек рәхәт инде ул менә яңа җыр туган. Ул аны тамашачыга күрсәтә, җырлый ул аны. Алар үзләре сөенәләр. Инде менә шушы студия дип әйтәсең, менә бездә дип әйтәсең, Сәйдәш мәдәният үзәгенә әйләнеп кайтсак, чыннан да соңгы елларда популяр мәйданнарның берсе Сәйдәш мәдәният үзәге һәм концертлар еш була башлады бит инде анда. Бизнес буенча да коворкинг та мөмкин анда кружоклар, һәртөрле түгәрәкләр. Һәм менә бу хезмәт административ хезмәт, ул бит шул хәтлек аерыла иҗади эштән бит. Шул хәзер аерыла. Син алар булмадымы анда күчеп китү менә шушы эшне алып бару кыен түгелме? Мин аңа инде менә бүтән җаным тәнем белән килдем. Дөрестән дә миңа рәхәт ул эш белән шөгыльләнергә, эшләргә. Мин бу көндә менә күрәм балаларыбызны ничек матур итеп төрле түгәрәкләргә йөргән. Аларның конкурсларда, концертларда чыгышларына сөенәм. Әниятиләрдән ул сүзләрне ишетү, менә безнең балабыз чыкты бит сәхнәгә, шулай матур итеп җырлады, биеде коллективларда. Шулай ук инде эш мәхәлләре безнең бит инде бик каты күп коллективлар, пенсионерлар килеп йөри. Тормыш кайный. Тормыш менә шулай матур итеп кайный, Аллага шөкер. Менә шушы биналар булу, шулай менә ремонтланган, чиста, җылы, матур. Бүтән мөмкинлекләр тудырылган, рәхәтләнеп кеше йөри. Әлбәттә монда мәдәният министрлыгы, әлбәттә республика рәисенә, әлбәттә зур рәхмәт, чөнки хөкүмәт әгәр дә ярдәм итмәсә, мөмкинлекләр тудырмаса. Бик карыйлар ул яктан. Менә бу көндә 17 биналар безнең, аның кичкенә клублары да бар. Барысына да менә кирип карасан, шул хәдәр матур, чиста, яңа аппаратура, яңа оборудованиелар, күпме костюмлар тектерелә. Менә Артур, без бит инде яшәрбез бит инде, гастрольләргә дә чыгабыз. Ул бит Татарстаннан чыгып читкәрәк китсәң, ул бит шаккатмалы, анда экран да юк. Анда хәтта район үзәге, шәһәр дип саналган җирдә дә мондый заллар юк ул. Аны менә безгә бик каты күп делегациялар килә бит инде, өйрәнергә киләләр.
администрация киләләр, шәһәрләргә киләләр инде. Һәм безнең шушы протоколга кертәләр Сәйдәш мәдәният үзәген. Мин аңа бик сөенәм. Кемнәр генә инде без каршы алмадык. Менә күрсәтеп чыган бөтен Сәйдәш мәдәният үзәген. Шаккатып китәләр. Безнең 7 200 квадрат бит инде 3 этаж. Әле шул кадәр күп коллективлар, шулай күп кружоклар, направлениялар. Менә алар шаккатып китәр һәм ничек рәхәт сездә, ничек матур, нинди көч кертелгән дип, бездә дә шулай, хоть әз генә булса иде дип әйтәләр. Мин аларны аңлыйм, чөнки мин үзем 25 ел дәверендә гастрольләрдә йөргән кеше. Күпне күргән кеше дигән. Нинди генә клубларда чыгышлар ясамадык име, анда теге костюмны элеп куярга урын юк. Шкафлары жыгылып беткән, анда белмим, сәхнәдә салкын, кешеләр шубалар белән кереп утыралар, концерт карыйлар. Бездә инде Казаныбызда, Татарстаныбызда, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Шулай. Рәхмәтле булып, рәхәтләнеп, иң мөһиме, иң яхшы әйбер инде ул безнең балаларыбыз менә шушы рәхәтлектә үсә. Шушы рәхәтлекне күреп, Әлхәмдулилlah, хәйр. әниятиләре белән килеп, шул ук алковоркингларны, библиотекаларны, кафеларны безнең шул кадәр матур итеп ясалган бөтен әйбер. Әни кеше килде, рәхәтләнеп библиотекага кирип. Баланы кертеп җибәрде. Шулай ук әле ул үзе тиз генә йогага да кирип чыга, гимнастикага. Машиналарны куярга урыннар бар. Син шундый тәмле итеп сөйлисең, минем хәзер Сәйдәш мәдәният үзәгенә балаларны йөртәсе килә башлады. Күптән инде кирәк иде. Күптән кирәк. Юкагына булмагандыр безнең очрашуыбыз. Инде тапшырыбыз ахырында тамашачыларга нәрсә әйтер идең? Менә 25 ел буена сине яратып, алкышлап, сине белеп, танып, яраткан тамашачыга нәрсә әйтәсең килә? Мин тамашачыга әйтәсем килә, бик зур рәхмәт дип. Берестән дә мин рәхмәтлемен һәрберегезгә, чөнки сез булмасагыз, мин дә булмаган булыр идем. Менә шушы тәмлекне, шушы рәхәтлекне, шушы тормышның матурлыгын күрә белмәгән булыр идем дип әйтер идем. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа, Замира. Без син белән дә шулай күп гастрольләрдә йөргән кешеләр. Мин сине бик каты хөрмәт итәм, элек-электән яратам. Рәхмәт. Бик матур итеп алып барасың шушы тапшыруны. Алга таба да сөендереп, безне шушы матур тапшыруны алып барырга язсын. Амин. Мондый сүзләрдән соң инде эшлисе генә килә, әлбәттә. Эшлибез иншалла. Рәхмәт. Безнең ахыргы очрашуыбыз булмасын, очрашулар насыйп булсын. Һәм сезнең белән дә очрашулар көтеп калабыз. Рәхмәт. Бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыйк.